Сен прям неге басып тұрған? Ой, мен 88 жылдан бері эшлейм, неше ел икәнен дә белмим. Бик күп артистлар белән эшләргә туры килде. Менә элегрәк елларда инде филармония артистларын җибәрәләр иде инде безнең якларга. Через Тюмень, Төмән направлениесе белән Эльфия Павзаловлар, Илһам Шакировлар киләдер, Фирагъ Иззәтуллина киләдер. Хәзер филармония артистларын җибәрмиләр нишләптер. Ә безгә менә ИПлар, индивидуальный предприниматель булган артистлар килеп, безнең күңелебезне күреп, җырларыбызны, моңнарыбызны, телебезне саклап калырга ярдәм итәләр дип әйтәсем килә, чөнки балаларын ияртеп килә. Күп җирдә бик күп балалар йөриләр концертларга. Алар бит инде ул әти-әни ни өчен ул баласын концертка алып килә? Әз булса да татар моңы күңеленә сеңеп калсын дип. Менә яшь балаларның күңелендә шундый концертлар ничектер исемнәр белән истә калырга мөмкин. Шуңа күрә инде алар будущий зрительләр дип әйтим инде. Андый әниләргә дә рәхмәт әйтәсем килә. Сезгә дә менә соңгы вакытта чыккан артистларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. 3000 километр араны 50%-ка гына эшлисез диюгә карамастан, алар безнең татар халкына шундый җыр моңнарын бүләк итәләр. Кемнәр җылап утыра, кемнәр кайгысын уртаклаша. Ул менә исә буңа күрә безнең менә ул концертлар безнең өчен бик тансык. Чынлап та унытып менә шул хәтле яңа пешкән ипидән теге мичтән чыккан ипи кебек көтеп аласың бит аны. Артистлар әйтәсем килә бүгенге көндә татарны татар итеп саклый. Элегрәк түгел инде ул бар фикер, билгеле фикер, авыл саклаган татарны дибез инде, гаиләдә татар телен саклыйбыз һәм дә татар артистлары бик зур роль уйный, татарны татар итеп, телне баетырга, чөнки бит чит төбәктә үз матур телебезне әйтик, әдәби телебезне саклау бигрәк тә авыр. Менә әйтик, сез бер татарларның үз сөйләү телләре бар, әйеме? Башкорт татарлары, Кырым татарлары, Астрахан татарлары, сез бар җирдә йөрисез. Шуннан карамастан да алар сокланып, матур телне артистларыбыз белән матур тел бирәләр, әйеме? Гел менә шушындай булып калыгыз, янагыз. Без сезне бик яратабыз, бик хөрмәт итәбез. Сез чынлап та татар милләте өчен бик зур эш эшли торган кешесез. Хөрмәтебез сезгә. Очрашып торган насыйп булсын. Килмичә йөрмәгез, килегез. Мин Анда бик кирәк. Так что без моны монтарны бердәм яшәйбез, бер вакытта ла әйтеп тормайбыз. Теге һин башкорт, мин татар, нимәкә әйтеп. Бөтәбез дә барабыз концертка. Мәрсә пашындай зурлап каршы алдың, рәхмәт сезгә, бик зур яма. Бик зур рәхмәт. Бу Нәрис апа инде, әле менә Хәния апа турында сөйләшеп алдык хәзер. Күп кенә татар җырчыларының таныш апасы инде бу. Табыннар белән каршы ала торган. Менә бу читләргә чыгып Концертка әрқайсы Үсем Атуровның жырларын, ой-беюләрен яратабыз. Соңгылар арасында сайлыгы кылып килгәнегезгә мең рәхмәт. Саулык, сәламәтлек бирсен. Көрләп, шаулап яшәп, көрләп, шаулап юлдан кайтып өегезгә рәхәтләнеп яшәргә язсын. Амин, амин. Şeşkesiz kilmeyin Fatih abi. Привет. Hani eğitim bitti. Как без этого? Fatih abi karşı aldı. Все, biz isen sağ oturduk. Jivar tezkiler все tertip. Все gittik biz. Fatih abi, rəhmət sizə big zor yəni. Bigрәк каты зурладыгыз да инде. 4 gün буена кунак булып, ашап, мунчалар кирип, кунып, рәхмәт ясын, яме? рәхмәт. Эшләй күрегез. Сез монда татарларга, башкортларга бик кирәксез. Бик зур эш эшлисез. Илнур, Алланың рәхмәте ясын сезгә. Уңышлар сезгә. Оксана, рәхмәт. Кичә мин истәлдәге 5 бөтен гөмбәр аш. Сән сау булыгыз. Тагын килегез. Бик зурлагыз. Шулай әйбәтләп каршы алырбыз. Рәхмәт сезгә. Эй,